технологий и массовых коммуникаций. Запись о регистрации средства массовой информации. ЭЛ номер ФС 77 793 40 от 2 ноября 2020 года. Радиослушателям от 12 лет. Топшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен. Сәхнәләр, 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 айныр белән сәхнәләр, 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 айгөл белән бергә. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, исәннәрмесез? Дүшәмбе киче авыр түгел, бик рәхәт булачак бүген, чөнки студиябызда мөхтәрәм шәхесләребез, һәм инде бүген сөйләшү темабызда бик олуг, олпат шәхесебез турында булачак. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, сез дә безнең әңгәмәгә кушыла аласыз. Болгар радиосының ВКонтакте төркемендә сез безнең каналда туры трансляцияны карый аласыз. Рәхмәт итегез, тыңлап кына түгел, карау мөмкинлеге дә бар. Студиябызның кунаклары белән якыннанрак таныштырыйм әле. Сәхнәдәш тапшыруның бүгенге кунаклары Казан шәһәре мэр урынбасары Гүзәл Сәгыйтова. Хәерле кич, Гүзәл Рамзиловна. Хәерле кич, Айгөл, хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Һәм шулай ук Татарстанның атказанган артисты Илгиз Мөхәтинов. Исәнме, Илгиз? Барыгызга хәерле кичләр. Бик шатмын сезне студиябызда күрергә. Һәм шушындай мотор чараны яктырту уңаеннан без бүген студиябызга җыелдык. Билгеле, без инде никадәр генә эшләсәк, никадәр генә хезмәт куйсак та, әлеге олуг шәхесләребез каршында булган бурчыбызны үтәп бетерә алмабыз. 13 ноябрьдә Татар дөньясының күренекле шәхесе Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры солисты, Татарстанның халык җырчысы, Россиянең атказанган артисты Хайдар Аббас улы Бигичевның арабыздан китүенә 27 ел була. Һәм инде шул нисбәттән оештырыла сезнең тарафтан әлеге чара дип аңладым мин. Бу алдан нәкъ шушылай планлаштырып оештырыламы? Әллә инде очраклы килеп чыктымы бу, Гүзәл Рамзиловна, Безнең датасын сайлавы? Кайтавыз циклы дәвам итә. Калып яңа буын җыйны, Кайтавыз Әлфия Афзалова, Кайтавыз нокта Илһам Шакиров һәм менә ниһаять без хыялланган, без бик теләгән Кайтавыз нокта Хайдар Бигичев. Әлбәттә, 13 ноябрь бик очраклы килеп чыкты. Менә шундый Ходай җибәрә дипме, Ходай билгели микән ул. Филармониядән без буш көннәр сорадык. Һәм Кадим Назирович миңа менә 13 ноябрь ди. Шуннан без утырабыз менә Лилия Илдусовна белән. Вафаты көнне туры килгән бит, мин карыйм датасына. Шуннан Кадим Назировичка шалтыратам. Син белеп әйттеңме безгә, белеп бирдеңме? Юк ди. Менә шундый очраклы, ләкин чыннан да бик символик дата 13 ноябрь. Һәм инде бу тагын бер тапкыр Хайдар абый арабыздан бик иртә киткәне турында сөйли. 76 яшь кенә булыр әле. Уйлап карагыз, кешеләр 85-кә кадәр яши. Аңардан соң менә әле вафатына инде ничә ел бит. Бик иртә киткән арабыздан һәм әлбәттә шундый талант иясе. Безнең җырчыларыбыз өчен генә түгел, алар өчен әлбәттә җырчылар, композиторлар. Хәтта без менә мин үз вакытында радиода эшләгәндә Хайдар абыйның бөтен булган җырларын үземә яздырып, шуларны атналар буе тыңлый идем. Ул минем берничә елга барды ул. Һәм Хайдар абый иҗатына шул вакытта минем ниндидер тирән, ниндидер айрым бер мөнәсәбәт барлыкка килде. Һәм инде Әлфия апа белән Хайдар Бигичев, Әлфия апа белән Илһам абый багышлап үткәргәч бу концертларны Хайдар абый бигрәк тә инде юбилей елда аның ничектер 75 яшь еллыгы узып китте. Күләгәдә калды кебек. Мондый зур шәхесләр безнең күләгәдә калырга тиеш түгел.
Һәм инде әлеге чарага әзерләнгәндә билгеле безнең татар эстрадасы җырчылары барысы да теләктәшлек белдереп, әйтик, алдагы проектларда алар барысы да катнаштылар. Әле ниндиләре генә, алар барчасы да нәкъ менә потенциалы көчле, зур булган һәм инде мөмкинлекләре булган җырчылар чыгыш ясадылар. Бу очракта минем Илгизгә мөрәҗәгать итәсем килә. Әлбәттә, менә бүгенге көндә, гүзәл, шуны да әйтик, исән чакта аны күрмәгән буын үсеп җитте менә хәзер, әйме? Һәм аларның җырларын җырлыйлар. Аларның иҗади мирасы белән таныштыру бүгенге көн яшьләрендә бик кирәк, билгеле. Кайбер җырларын хәтта белмиләр, ишетмиләр. Җырчылар, гади халыкны түгел, җырчылар да хәтта белмәүчеләр бар, әйме? Менә аның иҗатын. Һәм шул нисбәттән билгеле әлеге чараның узуы бик урынлы. Илгиз, син гомумән иҗаты белән таныш идеңме? Әлбәттә, инде укыган чорларда аның җырларын башкара, чөнки бу классика. Шун классика, чөнки минем өчен беренчедән менә Хайдар абый көллияттә укыган чакта Рөстәм абый Яхин җырларына, романсларын җырлаган шәхес минем өчен башта шуның белән таныштым мин. Нинди фразировкалар, ничек матур итеп, һәрбер турына китерә торган көйләп җибәргән вакытлары име, шунсы белән ничектер кызыктырып җибәрде дә, өйрәнеп бар тыңлыйсың бит инде. Тыңлаган чакта аны үзеңә ничектер киндереп карыйсың. Ничек син эшләрсең, нигә шулай эшләгән икән дип менә бөтен нәрсәне туплап утырасың. Һәм инде консерваториягә килеп ләкәш мин аңладым, әле ул романслардан тыш иң опера җырчыларының берсе, чөнки безгә әйтәләр укытучылар Җәлил операсын куйган чакта безнең иң матур җырлаучы, иң менә уйнаучы да, ул бит әле аңа карата җырчы гына түгел, актер. Бирергә кирәк. Менә образны биреп, иң яхшы уйнаучы Җәлилне ул Хайдар абый диделәр безгә. Бөтен җилләрне актарып чыктык, архивларга да запрослар биреп чыктык. Бар диләр видеосын. Тәки таба алмадым менә. Алла бирсә табарга. Менә мондай югалган, әйтик инде бар дип, әмма табылмаган материаллар шактыйдыр әле, әйме, Гүзәл Рәмзиловна? Кызганыч, теге телевидениедә эшләгәндә архивларның бөтен архивны актарып бетерәдер, мәсәлән, килеп чыкмаска мөмкин иде. Һәм менә без Калип яңа буын җыйны белән күптән түгел 2 атна элек булса кирәк җыелган идек яшьләр белән. Менә бүгенге яшьләрдә дә шулай ук без төшермибез аларны. Аларны хәтта менә Калиптә дә бик күп кичәләр үткәрәбез, ләкин төшерергә матди чыгымнар кирәк. Менә аларның һәрберсе, менә алар Илгиз Мөхәддинов, ул әлбәттә Хайдар, икенче Хайдар Бигичев түгел, ул үзе Илгиз Мөхәддинов булачак. Ләкин Хайдар абый кебек, менә ул эстрада җырларында, романсларны да, автор җырларын, һәм инде опера арияларын, һәм инде бигрәк тә халык җырларын да бер дәрәҗәдә башкара Илгиз. Һәм андый безнең яшьләребез, яңа буын, Аллага шөкер, алар күп, һәм аларның яшьлекләрен без видеодан эзләп йөриячәкбез. Без түгел инде, башка буын, яңа буын, Алла бирса дип уйлыйм инде, эзләсеннәр әле. Эзләмәскә дә мөмкин. Андый мөмкинлек тә бар, ләкин алай була күрмәсен. Ләкин шуңа күрә бу яшьләребезне дә төшергә, чынында архивларда бик күп нәрсә юк. Әле Зөһрә Пайсен, аның белән элемтәдә менә бу көннәрдә очрашырга тиешбез. Зөһрә апада бик күп архивлар саклана, шәхси, ул инде концертта бүлешербез. Үзем сайлап кына бирәчәкмен, нинди видеолар булачак дип әйтә. Шуңа Зөһрә апа белән әлбәттә элемтәдә ул безгә бу концертны оештырырга фатихасын бирде. Әле менә ул үзе дә шулай бер районнан икенчесенә ниндидер конкурсларда жюрида йөри, һаман да эштә. Ләкин инде менә Хайдар абый Бигичевның концертын үткәрүдә аның да өлеше булачак, әлбәттә. Менә бу материаллар күбрәк халыкка чыксын иде, шул шәхси архивларда гына сакланмасын иде. Билгеле, менә шул очракта гына халык беләчәк, шул очракта гына аның исеме гел телдә булачак. Хәтта менә архив, мин әйттем бит, мин радиода эшләгәндә архив туплаган идем Хайдар абыйның. Мин үз вакытында Зөһрә апага кайчандыр әйткәнем булды. Ул әйтте, син кайдан алдың аны? Ягъни әлбәттә аны
Кайдан алдың дип түгел, хәтта менә Яндекс Музыкада Хайдар Бигичев дип куясың, Алисага ул белми. Хайдар абыйны, Илһам абый бар, Әлфия апа бар, Хайдар абый юк. Чөнки бик күп эш эшләнгән. Менә аны таратырга кирәк әлбәттә. Менә сезнең тарафтан да шундый зур эш башкарыла. Әйтергә кирәк, теләктәшлек итүчеләр дә күп булсын һәм әйтик, яшьләрнең менә шулай теләп алынулары да әле ул зур рәхмәт аларга яшьләргә, чөнки мондый зур чаралар, мондый глобаль чаралар, алар күп көч, энергия сарыф итәргә, чөнки аларның һәрберсенең үз эше бар бит әле, алар бит эстрадниклар. Әлбәттә команда бар, менә Лилия Илдусовна Гараева, ул безнең төп кураторыбыз, һәм безнең сценарий авторы Резида Габаева, режиссер Булат Гатауллин. Бу юлы менә инде яңа режиссер белән эшләп карыйбыз без һәр вакытта ниндидер эзләнүдә, һәм ул Кариев театры артисты, ләкин режиссер буларак та бик матур эшләре бар Булатның. Шуңа күрә менә бу юлы Булат белән эшләп карарга ниятләдек. Инде әлбәттә Филүснең Каһиров шулай ризалашуы бу концертка бик теләп, Айдар Сөләйманов, Артур Исламов, Эльза Заяри, Илгиз Шейхразиев, Илүсә Хуҗина, Илгизебез инде, Алмаз Хусейнов, Алинә Кәримова, Азат Кәримов, Сөмбел Кыямова, Динар Шәрәфетдинов, һәм инде иң яшь безнең талантлы, шулай яшь, иң яшьләр арасында әле талантлы дип әйтәм инде. Чагыштырмыйм берничектә, безнең Рөстәм Хусейнов, ул безнең Илһам абыйда да чыгыш ясаган иде, хәтта трио башкардылар, бит Сандугачны җырладылар. Шуңа күрә менә яшьләребез дә бар. Аллага шөкер, хәтта аларның әле без яңа яшьләр белән дә таныштык, консерваториядә яңа гына беренче, икенче курс яшьләре белән. Аларның күбесенең теләге бар Калиптә катнашырга, ләкин монда күбрәк Калиптә бу кайтавызда безнең лабораторияларда катнашкан җырчыларыбыз әлегә катнаша. Инде 2026 елда без Аллаһ буйырса лабораторияны яңадан үткәрәбез. Нәрсә соң лаборатория дисәләр, тыңлаучылар, бу безнең шагыйрь-композитор кушылып, җырчыга яңа җыр язу. Менә шундый эксперимент рәвешендә, лаборатория конкурс рәвешендә түгел, нәкъ менә бүген монда бу кеше өчен җыр туа. Һәм шушы лаборатория җырлары да яңгыраячак. Кайтавыз концертында шуның белән аерылып тора да ул кайтавыз концерты лаборатория җырлары белән, һәм инде бу юлы бу концертта безнең гомумән Калип иҗатчылары кайчандыр язган, яшьләр язган ариялар да булачак. Чөнки Хайдар абый концерты опера арияларсыз күз алдына китереп булмый аны. Шуңа күрә инде безнең аның арияларны бик теләп, әлбәттә бераз гына дулкынланып та башкаручы чыннан да җырчыларыбыз бар. Шуңа күрә бу көн арияларда яңгыраячак, ягъни Хайдар абый башкарган арияларда, һәм инде безнең иҗат ителгән яшьләр тарафыннан Миләүшә Хәйруллина, Илмир Низамов, композиторлар дип әйтәм инде, либреттистларны әйтеп тормыйм. Һәм заманча авторларны бар, күп авторларның булачак. Менә без хәзер тавыш турында сүз кузгаттык, әмма бик сирәк очрый драматик тенор тавыш иясе булган Хайдар ага Бигичев. Бүген андыйлар бармы? Гомумән менә билгеле, алар һәрберсе үз тавышы белән җырлар, ләкин менә аңа җитәрлек бармы? Юк. Очрыймы? Якын булса да килеп буламы? Без гади халыкка аңлатылны. Әзгәре булса да охшатып буламы? Охшатып, бу үзенә карата гомумән драм тенор, тенорлар бүленә алар, лирик тенор һәм драм тенор. Син лирикмы? Мин лирик. Мишо дип уйлаган идем. Безнең тавышларыбыз йомшак, җиңел, драм тенор ул менә җирдә дә күп түгел ул менә безнең дөньябызда, име? Шуның өчен бик сирәк туа андый тавыш. Драм тенор тавышлары, ләкин менә монда инде диапазон турында гына түгел, эмоциональлек һәм энергетика, буяулар турында. Буяулар бара, тавышның буяулары менә шундый аның. Без әле язманы тыңлап узарбыз, әлбәттә ансыз булмас тапшыруыбыз. Бу урында мин менә музыкаль пауза ясап аласым килә, беренчедән бераз гына тамакны чылатып алыр өчен, һәм инде тыңлаучыларыбыздан килгән фикерләр бар. Хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, без турыдан-туры эфирда эшлибез. ВКонтактеда безне карый аласыз һәм тыңлый аласыз Болгар радиосында. Һәм Илгизгә инде сүз бирик, әгәр дә мөмкин булса. Нәрсә җырлыйсың, нәрсә тәкъдим итәсең безгә әлеге минутларда? Дөресен әйткәндә, безнең
Хайдар жыры деген жырыбыз бар, романсыбыз шундай. Ол Гүлшат апа Зайнашева язган шигырь. Илмир Илмир Низамов кие, һәм аның тарихы да кызыграк. Хайдар абый үзе сораган Гүлшат ападан бу шигырьне, ләкин менә кинәт кенә безнең дөньябыздан китеп өлгермичә калган әскәнә Гүлшат апа. Һәм аңа багышлап Гүлшат апа Хайдар жыры дип атаган ул шигырьне, һәм бүгенге көндә аңа Илмир һәм Зөһрә апа үз вакытында Илмирга биргән, һәм Илмир әле мин хәтерлим, без ячакта күрәк аралашадыр. Ул вакытта менә кемгә бирим икән? Ул Рузил Гатин беренче җырлаган булган, ләкин Рузил Метәм Илһам Валиев моны башкарачак. Башкортстанда мин хәтта Илһамның 50 яшьлеге белән кутлаганда бу ел шушы нене яздым, переписканы таптым. Мин аңа кадалыйм иде шушы Хайдар җырын. Хәзер менә Илгиз башкаруында, Илгиз башкаруында инде еллар үткәч, менә Илгиз башкаруында әле минем ишеткәнем юк, дөресен әйткәндә. Менә шулай ул хәзер. Әйтегез, бергәләп тыңлыйк. Рәхмәт. Бийек тауга менеп бер жырладым, таулар белсә белер хәлемне, йөрәгемнән ярсып чыккан җырым, кыяларга барып бәрелде. Кыяларга барып бер уфтандым, утлар булып чыкты сулышым, җырласам да ярсып еласам да, юк басылмас йөрәк сагышым. Yar sularım indi küpten açtı, Яңа жырым нишек башларга, Әллә үзем барып бәрелим микән шул таудагы кыя ташларга, Әллә үзем барып бәрелим микән шул таудагы кыя ташларга. Бийек тауга менеп бер җырладым, таулар белсә белер хәлемне, йөрәгемнән ярсып чыккан җырым, кыяларга барып бәрелде. Yar sularım indi şikten açtı, Яңа жырым нишек башларга, Әллә үзем барып бәрелим микән шул таудагы кыя ташларга. Yar sularım indi şikten açtı, Яңа жырым нишек
бик башларга әллә үзем барып бәрелим микән шул таудағы кыя ташларга әллә үзем барып бәрелим микән шул таудағы кыя ташларга шул таудағы кыя ташларга шул таудағы кыя ташларга Гаҗәйп башкару. Искиткеч. Шундай рухи канәгатьлек алып утырам. Беләсеңме, менә теге колакларга май, колакларга дәва булып шундай ята. Илгизнең тавышы беренчедән, икенчедән җырның сүзләре барыбер менә. Җырның сүзләре игътибар ит. Менә Айгөл, беләсеңме, мен ул вакытта әлбәттә мин беренче ишеткәндә бу җырны үземнең күңелемә тәңгәл килгәнгә елап шулай тыңлыйдыр бу җырны беренче елларны Илмир җибәргәндә. Хәзер менә уйлап утырам, чыннан да Туфан абый әйткән аны. Хайдар Бигичев үз җырында тумады. Ягъни аның бу талантын башка җырдарак туса, менә ул вакытта чыннан да бигрәк тә 90-нчы еллар бик авыр Болгавыр еллар, болгавыр һәм иҗатчы өчен бик авыр еллар булган алар. Һәм миңа калса менә Гөлшат Зайнашева, алар бит инде тыгыз аралашканнар. Һәм бүтән менә бу Хайдар абыйның күңелендә булган бүтән теге боль диләр бит, сагыш кына түгел, сагышын да түгел, менә бүтән менә чыннан да боль менә бу. Теге ул сагышта аңа хәсрәт тә түгел, ул хәсрәт булгач бүтәнәй теге кайгы кебек, ләкин чыннан да менә ниндидер шундый кичерешләр бу җырда. Һәм аның да әлбәттә кыска гомерле булуы да бәлки шуңа бәйле булгандыр. Күп уйлап, күп анализлый торган кешеләргә гомумән яшәүе бик җиңел түгел. Һәм ул вакытта бигрәк тә шуңа Хайдар абыйның бу җырын, Илгизнең җырын Хайдар абый кабул итсен иде, рухы шат булсын иде бу минутларда. Әйе, чынлап та менә авылдан килгән, нота белеме булмаган кешенең Казан консерваториясына кабул ителүе, аны тәмамлый алуы. Аннан соң студент елларыннан ук опера һәм балет театрында эшләү бу бит чынлап та үзе бер зур мөгъҗиза, бу чынлап та табигать тарафыннан бирелгән талант булуы берәйме, ләкин ул аны менә шулай күтәрә алуы һәм күрсәтә алуы менә кызганыч бик аз, бик аз. Бүгенге көндә Хайдар Бигичев шәхесенә гомумән иҗатына карата игътибар җитәрлек дип уйлыйсызмы, Гүзәл Рәмзиловна? Билгеле менә сез алындыгыз бу хезмәткә. Юк, әлбәттә алынмас идек тә, чөнки әйтүемчә юбилей елы да ничектер шулай үтеп кенә китте. Һәм бу безнең өчен дә теге үзебезне дә гаепләдек дигән кебек. Һәм менә бер ел үткәннән соң без инде шушындый концерт үткәргә булдык. Һәм бүтән менә бу катнашучылар безнең, алар дәррәү әлбәттә дигән менә шундый фикер белән ризалаша. Һәм ни өчен дигәндә, чөнки алар да сизәләр. Хайдар абыйны бүтән иҗатчылар менә бу афишада булган гына түгел, монда булмаганнар да, шул ук Ришат Тухватуллиннар, башка безнең бик танылган кешеләрдә, бик үк танылмаганнары да, алар барсы да Хайдар абыйга карата миңа калса бик зур хөрмәт белән. Ул ниндидер эталон менә алар өчен, маяк. Һәм ул менә аның артыннан һәм аның югарылыгына ирешергә тели бигрәк тә менә бу татар дөньясында иҗат итүчеләр.
Нигә сорыйм, чөнки радиода күп еллар хезмәт кую вакытында еш кына әйтәләр. Гомумән Илһам ага, Әлфия апаларны күп яңгыратасыз. Безнең бит әле Хәйдәребез бар дип бик еш килә менә шундый сораулар, менә шундый теләкләр тыңлаучыларыбыздан. Безнең радионың теге ягында булган тыңлаучылар, төрле җирләргә сибелеп яшәгән милләттәшләребез менә шул сүзләрне бер авыздан әйтәләр. Миңа калса бик зур рәхмәтле булырлар безнең тамашачыларыбыз һәм әлеге минутларда да үзләренең рәхмәтләрен җиткерәләр. Һәм шулай ук инде без коры кул белән генә килмәгән кунакларны бик яратабыз, чөнки буш кул белән генә килмәгән кунакларга бик хөрмәт итәбез без. Бик теләп 13 ноябрь көнне филармония Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясына, чөнки безнең 2 филармониябыз бар. Мин инде шәһәрдә эшләгән кеше буларак, бәлки шәһәрнеке дип уйларсыз. Ләкин бу республиканың Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе. Килә инде исеме әлбәттә. Яра, без кичерәбез аны. Филармониядә булачак әлеге Кайтаваз, Кайтаваз Хәйдәр Бигичев. Хәйдәр Бигичевне искә алу кичәсе диергә дә мөмкин инде, ләкин анда Хәйдәр абыйның иҗаты түгел, әйтүемчә, яшьләр дә булачак. Менә шул кичәгә 2 кешелек чакыру билеты алып килгән Гүзәл Рәмзиевна. Нишәтәбез, кемгә бирәбез, Айгөл? Менә сез уйлый торыгыз, мин тыңлаучыбыздан килгән фикерне, сорауларны яңгыратыйм әле. Мин бәхетле тамашачы дип яза безгә. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрында Хәйдәр абый башкарган операларны тыңлау бәхетенә ирештем. Хәйдәр абыйның сәхнәдәге партнеры Зилә Сыңгатуллина иде. Театр Мәскәүдә Кремль сараенда Нәҗип Җиһановның Җәлил операсында Хәйдәр абый Җәлил партиясын башкарган иде. Бу вакытта Зөһрә Сәхәбиева концертлар белән Буа районы авылларында йөрде. Хәйдәр абый Мәскәүдән кайткач безнең Түбән Нарат башына килде. Чөнки Зөһрәнең ул авылда концерты иде. Концерттан соң миңа Хәйдәр абый белән аралашырга да насыйп булды. Хәйдәр абыйны сагынабыз, юксынабыз, җырларын тыңлыйбыз. Урныгыз Фирдәүс җәннәтләрендә булсын, Раббым, амин. Дамир абыйгыз Буадан дип язып җибәргән безгә. Дамир абый менә бер калдырмый яза. Ниндидер бәхетле мизгелләр һәм без бик теләр идек, бит Илгиз. Әлбәттә. Минем бер тапкыр әлбәттә Уфада укыганда, студент чагымда Хәйдәр абый белән Зөһрә апаның җырлаган дуэтта ниндидер шундый күмәк концерт иде ул. Ул вакытта менә бер ишетеп калдым мин аларны, ләкин ул вакытта әле мин ул кадәр өлгереп җиткән кеше түгел идем. Әлбәттә җырладылар, әйбәт җырладылар. Менә шулайрак теге безнең өйдә пластинкалар да бар иде, рәхмәт сиңа дигән. Менә шул пластинка ияләре җырлады дигән кебегрәк кенә тыңлаган идем. Анда мин беренче курста идем бугай әле. Яшьрәк булганбыз. Яшь инде, яшь. Шуңа күрә әлбәттә теге аспирантура вакытында хәзер булса бөтенләй башка фикерләр булыр иде. Билгеле менә вакытында шәхесләрнең кадерен күреп һәм инде исән чакта аларның кадерен күреп, күрсәтеп һәм хөрмәтләп калырга иде. Менә бүгенге буын, өлкән буын артистларында нәкъ шулай ук дип урынлы булыр иде. Җыр дигәннән Хәйдәр абый күп фотоларында ул ничектер җитди, бик җитди, кай вакыт горур шундый бит. Ләкин менә бүген Лилия Илдусовна белән Хәйдәр абыйның китабын карыйбыз. Анда аның чын күңелдән бер-ике көлгән фотосы бар. Ул шундый башка, һәм ул шундый үзгә, һәм ул шундый кадерле, менә мин аңлыйм, аның шундый бәхетле мизгелләрдә булган. Ул теге бәхетсез кеше түгел, менә аның без хәзер дә эталон дип утырабыз икән монда. Ул бик бәхетле иҗатчы. Бәлки аның иртә китү, нинди шулай драматик рәвештә гомере өзелүе дә, бәлки аның бәхетедер дә, кем белә. Чынлап та. Ходай шулай кушкан икән инде, теге аның белән риза булырга кирәк. Тагын шуны да искәртеп узасы килә. Аллага шөкер, бүгенге көндә аның бай мирасы җырлары яши. Аллага шөкер, менә сез шундый эшкә алындыгыз. Бар яшьләр, җырлаучы яшьләр бар. Нәкъ аның җырларын алып тамашачыга әле җиткерә алучы яшьләрбез бар. Аллага шөкер. Яшьләрдән урта буынга күчүчеләр дә бар инде. Чөнки 14-15 яшьтә андый җырлап булмый. Аны шул кадәр мәгънәсен һәм трагик булган моментларында буенча
аңлап Били бетереп булмый. Әйе. Шуны сорыйсым килә җырчы белән бәйле булган истәлекләрне гомумән сөйләргә Аллага шөкер бүгенге көндә әле туганнары бар, якыннары бар, әйме? Алар да булачакмы бу чарада? Шуны сорыйсым килә. Һәм тамашачы белән бәлки алар да залда тамаша кылалардыр. Тамашачы бәлки аларны да күрербез дип килүчеләр булыр. Халидә апа, Бигичеваны сез барыгыз да яхшы беләсез, аның җырларын да бик яратып тыңлыйдыр. Ул башка стильдә җырлый, ләкин шулай ук ничектер үзенең почеркы, үзенең тавышы, үзенең моңы бар. Халидә апа белән элемтәгә чыктык. Ул инде туганнарына әйтәм, кем килә ала, әлбәттә, кайберәүләр Казанда, кайберәүләр Мәскәүдә. Шуңа күрә без әлбәттә бик теләп көтеп калабыз. Рәхмәт. Һәм тагын бер музыкаль тәнәфес ясап алыйк. Әйе. Илгиз тарафыннан. Илгиз, мин Хайдар абый ништәп дип торам. Җырлыйсыңмы? Мин инде кайта авазга таба юнәлеш алмакчы идем. Яхшы, әлбәттә. Без үзебезнең каләп җыен буыныбыздан җырны бүләк итәсем килгән иде. Үзенә карата ул язылгач безнең гимн шикелле килеп чыкты әле ул. Һәрбер көнебезне шатландырып тора торган. Рәхмәт. Озын юлга чыккан юлчы төсле, якты дөнья буйлап бара кеше, күпме гомер бирелгәнен белмим. Бу дөньяга беребез дә ике килми, синме, минме, әллә кемме? Бу дөньяга беребез дә ике килми. Һәр сулышта, һәр бер тында тыңла бары йөрәгеңне тыңла, юк тартынма бу дөньяга. Туры карап яшә, сула ярат. Һәр итәнең үз кояшы булам, һәр мизгелне тугарылып сула. Юк иртәгә түгел, бүген хәзер яшә. Бәхет шундый якын, шундый янәшәңдә. Көннәр төнгә кояш ярәшәлә, шандай якын кешең булса янәшәңдә. Һәр сулыштан, һәр бер тында тыңла бары йөрәгеңне тыңла, юк тартынма бу дөньяга. Туры карап яшә, сула ярат. Монда Илгизнең ничәйтеп йөгәнен күрергә теләсәгез, безгә кушылыгыз, дуслар. Энергия, Вакыт янып калыр өчен, янда булса якын кешең. Соңга калма күзләренә, туры карап онытылып ярат. Һәр сулышта, һәр бер тында тыңла бары йөрәгеңне тыңла, юк тартынма бу дөньяга. Туры карап яшә, сула ярат. Туры карап яшә, сула ярат. Туры карап яшә, сула ярат. Рәхмәт, бик зур. Ни өчен мин Илгизнең әлеге җырын ишетергә теләдем? Рәмзилевна аптырап калды хәтта. Яшәсе килә башлады. Әйе, Хайдар Бигичев турында сөйләгәндә ни өчен әле беләсезме, ни өчен? Чөнки кайчандыр Хайдар абый да яшь булган. Хайдар абыйдан да менә шул кадәр энергия, аннан иҗат итәсе, килү теләге булган. Әйе. Матур Хайдар Бигичев. Чөнки безнең күп очракта аның башка фотоларын кулланалар. Әйе. Без махсус менә шундый яшерәк чагын, карагыз нинди чибәр. Нинди мәгърур
мәгънәсендә. Шуны әйтәсем килә, кайчандыр алар да менә нәкъ шулай ук аларда иҗат дәрте булган, алар иҗат иткәннәр, алар никадәр җырлар калдырганнар, алар никадәр гастрольләргә йөргәннәр, халык белән, тамашачы белән аралашканнар. Менә бүгенге көн яшьләре дә шулай ук, Аллага шөкер, шундый мөмкинлек бар, сезнең иҗат лабораторияларында катнашып, үзләренә юллар табалар. Үзләренең мөмкинлекләрен тагын башка яктан ачу мөмкинлеге дә. Чөнки хәзерге яшь буын алар белеп бетермәскә мөмкиннәр. Мәсәлән, фондта Хайдар Бигичевның җырлары, бәлки алар мәсәлән радио фондына килеп, бәлки сорап алып та йөрмәскә мөмкиннәр. Аның әрсезрәкләре, бик шомарганраклары килеп сорап алырга мөмкин. Билгеле, менә алар яңгыратмаса, сез ишеттермәсәгез, сез мондый чара үткәрмәсәгез, бүгенге көн буын яшьләре дә, гомумән өлкәннәр дә сагынып көтәләрдер миңа калса аның җырларын. Чөнки яшерен батырын түгел, хәзер радиостанцияләрдә җырлар, андый формат җырлар бик еш яңгырамый, ниндидер тематик формада булса гына. Һәм инде бу концерт чыннан да бик үк җиңел концерт булмаячак, чөнки әйтүемчә ариялар да яңгырый Хайдар абыйның һәм бүгенге заман операда яңгырый, ләкин әлбәттә мондый җиңел җырларда, җиңел рәхәт җырларда булачак. Илгиз, кемнәр иҗат итте соң бу матур җырны? Шигъре Илмира Җәлилова. Сүзләре Илмира Җәлилова. Кайчан иҗат ителде? Ләйсән Абдуллина көе бу җырга инде 6 ел икән. Үлем. Хәлеп яңа буын җыйыны кысаларында уздырылган безнең җыр лабораториясында. Ең кызыгы нәрсәдә, икенче каләп җыйыны булган чакта, безнең лабораториябыз булган чакта, шубага буенча мин тәки 2 кызымны чыгардым, шуннан тагын бер тапкыр. Шул авторларга. Без таштырабыз, аерырга телибез инде. Мин хәтерлим ул мизгелне. Оешып беткән. Без бер дә аерыласыбыз килми. Чөнки яхшы трио, яхшы компания. Әле шул 2 яраткан кызларыма әле 3нче кызымны да сөйгән ярым мәхәббәтемне килеп кутарым, чөнки безгә дуэтләктә һәм мин 3 кыз белән иҗат иттем, Алла кушып мин сөйгән ярым белән. Бик уңышлы җыр һәм миңа калса бу чынлап та гимн булырлык җыр, чөнки бу җыр шулай менә мин әлеге җыр яңгыраганда менә әлдә тик утыра алмадым, әгәр дә мөмкинлек булса мин сикреп бир идем. Әгәр дә менә шундый әйтик форматтагы чаралар вакытында булса, мин һичшиксез рәхәтләнеп биим кычкырып җырлыйм да белән. Әлбәттә, менә алар үз вакытында иҗат иткән җырлар бүгенге көндә инде классика дип шатлана бит, 60нчы еллардан иткән. Без үзебезнең бүгенге заман көнебездә иҗат итәбез һәм ул киләчәктә дә яшь буыныбызга менә ничектер кем белә бит, ярдәм итәргә дип тырышабыз. Классика булыр бәлки кайчанда булса, нәкъ менә сез анасын лабораториядә туган җырларны тәнкыйть утында да бит инде кыздырдылар, ләкин беләсезме, Резидә апа белән дә сөйләшкән бар, менә аның сәнгәр томанын үз вакытында тәнкыйтьләгәннәр, бөтен сәнгать советларынан уздырмаганнар. Һәм андый безнең бик күп үрнәкләр, ягъни мисаллар бик күп. Шуңа күрә бүген тәнкыйтьләгәнгә бирешмибез әле без. Мин беләсезме, тагын нәрсәне әйтеп узар идем, сызыклап узар идем, менә бераз теге башка форматтарак булачак, анда ариялар чарада бит инде әйтегез, әйме, романслар яңгыраячак. Ләкин Хайдар абый ул бик җиңел җырларда башкарган, уларны шул кадәр менә әйтик, әйтик әле ул җырда. Нәкъ шул. Беләсеңме нәрсә? Менә без әлеге җырны эзләдек Миләүшә дип Илгиз килгәч, әйдә бу җырны яңгыратабыз дидек. Һәм беләсеңме ул җыр ничек атала? Аның исеме башка икән. Бәлки ул радио фондына шулай кирип калгандыр. Сиңа бик тә килешә дип атала икән әлеге җыр. Миләүшә дип аталмый икән. Әгәр дә менә эзләүчеләр булса, ярый әле без җырның сүзләрен беләбез, әйме, җырның сүзләре белән эзләдек. Тыңлыйк әле әлеге язманы Болгар радиосы киңлекләрендә. Oyun bilen bas yanaşan, sima dipte kilişe. Bulunda var şaşak sima, yılma yılın üleşe. Avlımızın güzelini, bütün kalık sileşe, milevşe. Oyun bilen
bilen bas yanaşa Sima bikte kilişe milevşe Oğlumuzun güzeli Bütün halık sıylaşa Koyun bilen bas yanaşa Sima bikte kilişe Min yıl ömür dilep sima Keküklerden deşe Bir yigitke küstürpiysen Gitmiş yigit günüleşe milevşe Koyun bilen bas yanaşa Sima bikte kilişe milevşe Bir yigitke küstürpiysen Gitmiş yigit günüleşe Koyun bilen bas yanaşa Sima bikte kilişe Kırda jırda hem ceylevde Barkı sima dinleşe Saban tuyi batırına Kavul sini yereşe milevşe Koyun bilen bas yanaşa Sima bikte kilişe milevşe Saban tuyi batırına Kavul sini yereşe Saban tuyi batırına Kavul sini yereşe Saban tuyi batırına Kavul sini yereşe milevşe Kavul sini yereşe milevşe Kavul sini yereşe Тапшырыбызны алга таба дәвам итәбез. Менә бит шул кадәр җиңеллек белән, әмма шул кадәр драйв белән, энергия белән башкара. Гел теге моңсу ниндидер трагик җырлар гына, драматик җырлар гына яңгыраган дип әйтеп булмый. Аның үзенең бер ниндидер бер алымнары булган күрәсең. Ләкин бу җырны да ул шундый сыйфатлы итеп башкара итте. Гүзәл Рәмзиловна, минем кулымда 2 кешелек чакыру билеты. Койтаваз Хайдар Бигичев концертына чакырабыз дидек. Әлеге билетны кулда тутып каласы килми, тамашачыбызны, тыңлаучыбызны бүләклисе килә бит инде. Безнең тамашачыларыбыз әлбәттә көтеп алучылар бардыр. Хайдар абыйның җырларын яратып тыңлаучылар, бәлки шул чыр кешеләре дә бардыр, теләк белдерүчеләр бардыр. Кемгә бирәбез соң? Миңа калса хәзер инде җитди сорау биреп кич белән сәгать 10 тулганда кешенең башын катырга ярамый, кирәкми. Җиңел сорау. Әйдәгез. Койтаваз концерты ничәсе һәм кайда булачак? Без бу хакта әйттек, безнең тапшырыгыбызны игътибар белән тыңлаган тамашачыларыбыз, тыңлаучыларыбыз һичшиксез бу сорауга җавап бирәчәкләр. Димәк инде без алга таба шулай дәвам итик. Менә Хайдар Бигичев Казанга консерваториягә укырга килгәндә студентларны кабул итүендә тукталган булган, әйме? Менә мондай тарихи моментлар шактый. Концерт барышында да андый моментлар телгә алыначак, гомумән аның турында фактлар. Айгөл, без әле серләрне ачмыйбыз. Безнең әйтәбез яңа режиссер. Менә инде. Аның үз алымнары. Белермен дигән идем. Безнең алып баручыларда булмаска мөмкин. Шуңа күрә менә бу яңа форманы карарга килегез. Кайчан икәнен тамашачылар әйтсеннәр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә минем кулымда 2 кешелек чакыру билеты. Койтаваз Хайдар Бигичев концертына 2 кешелек чакыру билеты. Кайда һәм кайчан булачак? Җавапларны көтәбез, тапшырыбыз төгәлләнергә бик аз вакыт калып бара. Шуңа күрә языгыз. Дөрес җавап биргән тыңлаучыбызны бүләкләячәкбез. Илгиз, менә концертта нинди җыр башкара икән? Минем шуны беләсем килә. Чөнки Хайдар җырын Алмаз Хусаинов башкара, безнең ул бүген башкарган. Ансы минем белгәнемчә әлегә сер әйтим микән инде. Менә хәзер Чөнки беләсез, капчыклары килделәр, әйме? Айгөл, ничен сорыйм? Безнең бит шушы концертларның сәнгать җитәкчесе, дирижер Ильяс Камалов.
Һәм ул миңа килә, Лилия Илдусовна белән бер исемлек миннән согласовать итеп китәләр. Без киңәшләшәбез, бик каты. Шуннан алар тагын программага үзгәрешләр кертә. Шуннан мин тагын чакырам, тагын үзгәрешләр. Шуңа инде мин сынап карыйм. Илгиз нинди җыр җырлыйсың? Әйт давай. Теләгем бөтенесен җырлап чыгарга әлбәттә, чөнки Хайдар абыйның репертуарында кайган җырларым бар. Ләкин миңа ошаганы. Ул әлбәттә ария. Безнең алтын чәч операсыннан Джик ариясы бар. Масы бар. Ансы ул бик матур ария, ул шуның өчен мин шуңа өметләнәм. Мысы үзгәрмәгән икән, ярар. Сынап карадым, чөнки әйтәм бит программаны үзгәртергә генә торалар. Глаз да глаз. Ошоннан да шулай. Ул әлбәттә процесс кызык инде. Менә Илһам абый концертында да без Ильяс белән шундый теге юк булай, юк соңгы җыр булай, юк булай. Ягъни ул теге мен читтән караганда бөтен нәрсә җиңел кебек. Ләкин теге каршылыклар да була. Аңлашылмаучанлыклар да була. Әлбәттә, һәр уйлар төрлечә бит инде. Җыр-җырчыга туры килми икән. Монда Хайдар абый да бигрәк тә авыр, чөнки без арияларында күрсәтәсе килә. Арияларны күрсәткәч, ишеттергәч, безнең инде башка матур җырлары, шундый матур җырлары кала. Миңа шундый кызганыч. Анасын Улим инде үземчә ничәп кай вакыт кич белән ничәп арияларны алдык микән, күпме җырлар гына, бәлки филармония тамашачысына ул ариялар кирәкмәс иде дә дип теге мең уй килә инде башка. Менә барыбер вакыты килеп җиткәндә нинди дә булса үзгәрешләр, коррективлар кертелә торгандыр инде, улаймы? Алдагы проектларга бәйле. Чөнки без менә берсен карыйбыз, анализлыйбыз. Мәсәлән, Илһам абый да финал җыры шамады, теге безнең финал җыры шады, ләкин тагын бер җыр кирәк иде өстәмә. Булай да концерт 3 сәгать ярымга сузылды. Ләкин тагын бер нукта кирәк иде. Ягъни менә шундый бар әлбәттә, һәр бер концерттан соң ниндидер канагатьсезлек кала, ул гел канагать булып кына булса, бәлки ниндидер этәргеч булмас иде. Шуңа күрә анализлыйбыз, уйлыйбыз, уйланабыз, команда белән эшлибез. Шуңа күрә бик кызу. Әйтик әле команданы, чөнки менә мондый иҗади мозговой штурмнар оештыру, әлбәттә һәрберсе бит әле аның, сез дә менә шундый җәмәгать эшләре белән дә шөгыльләнәсез. Шуңа да аннан тыш та әле менә шушындый чараларга да вакыт табасыз. Иҗат коллективы турында тагын бер әйтеп узыйк әле, Гүзәл. Без төп куратор безнең Лилия Гараева, шул вакытта Айсулу Лирон әлбәттә ярдәм итә. Милли бүлек бар инде безнең мэриядагы. Гомумән менә монда әйтеп китәргә кирәк, Хайдар Бигичев кайтуаз концертлары, менә бигрәк тә Хайдар абыйны инде туган телләрне саклау комиссиясе ярдәмендә, финанс ярдәме бар ди комиссиядан гына. Бездән мэриядән шундый мондый ниндидер адымнар булса инде менә милли бүлек белән эшләр, киңәшләшү, программаны төзүдә, рекламаны эшләгәндә үзөлешебезне кертәбез, бергә җыябыз программаны, ләкин комиссияның ярдәме булмаса, менә бу юлы бигрәк тә без бу концертны үткәрә алмас идек. Ләкин башланды безнең калеп кайтуаз бу цикл Әлфия ападан. Һәм ул вакытта Әлфия апа үзе теләп, үзе инициатива белдереп, мин сезнең калепкә гашыйк, чөнки безне лабораториядә күрде ул. Әйдәгез әле Әлфия апаның концертын бергә үткәрик дип килгән иде. Һәм менә ул вакытта Әлфия Авзалова фонды ярдәмендә үткәрдек без аны. Һәм бу циклны дәвам итәргә булдык, чөнки ул бик уңышлы килеп чыкты. Безнең яшьләрнең, ягъни бүген туган җырларын да популярлаштырырга кирәк, үткәннәрен дә искә алырга кирәк. Монда без 2 куянны, хәтта 3 куянны бергә тотабыз. Ул теге практик яктан әлбәттә ямсызрак яңгырыйдыр, ләкин чыннан да иш мәгънәгә ия безнең. Ягъни үткәннәрне искә алабыз. Булай диргә дүртәү дә хәтта үткән җырларны искә алабыз. Шушы шәхесне искә алабыз. Яшьләрне күрсәтәбез кабаттан һәм инде яңа шушы бүгенге заман җырларын ишеттерәбез.
Менә шушы нуктада миңа калса без инде әңгәмәбезне тәмамларбыз, ләкин безнең тыңлаучыларыбызның җаваплары, беләсезме, бик игътибар белән тыңлаганнар. Бик күп яздылар. Гүзәл Рамзиловна хәтта борчыла башлаган иде. Мин тыңлаучыларыбыз безнең андый түгел, алар авыз ачып тын алмыйча тапшыруыбызны тыңлыйлар. Рамзиловна, ышан сүземә дидем. Һәм тыңлаучыларыбыз чынлап та нәкъ шулай эшләделәр. Бик күп яздылар Рамзиловна. Һәм барысының да җаваплары дөрес. Игътибарлы безнең тыңлаучыларыбыз. Беренчесенә бирәбез инде. Иң беренчесенә бирәбез. Ул 20-дә 60 абоненты Надия Ш дигән. Без сезнең белән элемтә керербез. Рәхмәт җавабыгыз өчен, игътибар белән тыңлавыгыз өчен. Нинди җавапсың? Нинди җавап? Әйдә тикшереп карыйк әле. Филармония 13 ноябрь Казан шәһәре филармониясы түгел дип язып куючылары да бар. Инде Павлюхин урамындагысына барыгыз дип истәп куйган. Чынлап та без инде әлеге чараларның дәвамлы булуын телибез. Билгеле бик зур эш башкарасыз. Менә шушындый теләктәшлек итүчеләр күп булсын. Һәм әлбәттә инде безнең тыңлаучыларыбыз арасында да билет биргәнне көтеп түгел, ә менә көнен белдегез, дуслар, вакытын белдегез, кайда икәнен белдегез, барырга кирәк. Яшь чикләве 6+, инде теләге булган һәм инде шушы мирасны югалтмыйча киләчәк буенга тапшырабыз дип янып йөргән шәхесләребез менә шушы иҗатчыларыбызга теләктәшлек күрсәтеп, рәхмәт йөзеннән заллар тутырып барыйк әле, Алла бирса дип чакырып калам мин һәрбер тыңлаучыбызны, тамашачыбызны, ишетүчеләрне. Ә сезгә, хөрмәтле кунакларыбыз, зур рәхмәт. Әлбәттә инде сезгә эшегездә җиңеллек телим, һәрбер эшегездә дә иҗат дәртегез, дулкыныгыз бер кайчан да сүнмәсен. Менә шулай янып, күйүп, рәхәтләнеп, иҗат итеп, һәм инде күңел рәхәтлеге дә булсын. Менә шул эшләү белән генә түгел, үзегезгә рухи рәхәтлек тә алып яшәсәгез иде. Зур рәхмәт. Әлбәттә инде концертыбызга көтеп калабыз. Ә инде концертның төп катнашучы бу безнең Кәрим Тинчурин исемендәге театр оркестры һәм дирижер Ильяс Камал. Инде әйдә Илгизнең әзерләп куйган акапельны рәхәтләнеп җырлый торган җыры бар. Син әзерме? Әйе, әлбәттә. Әйдә, рәхим ит. Бүләк итмә ак чәчәкле алан, сарыга ялар кичләрен, буш аланда ялгыз кайын сыман, синсез калсам мин соң нишләрем, бүләк ит син миңа җан җылысын, саф пәк сөю кайнар хисләрең, шул хисләрсез калу, илсез калу, ә мин илсез синсез нишләрем. Күктән йылдыз чүпләп бүләк итмә, ялтырый да оча кичләрен, буш аланда ялгыз кайын сыман, син дә сүнсәң мин соң нишләрем, бүләк ит син миңа җан җылысын, саф пәк сөю кайнар хисләрен, шул хисләрсез калу, илсез калу, ә мин илсез синсез нишләрем, бүләк ит син миңа җан җылысын, саф пәк сөю кайнар хисләрен, шул хисләрсез калу, илсез калу, ә мин илсез синсез нишләрем.
Бик зур рәхмәт, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Бүгенге сәхнәдә тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезнең белән Гүзәл Рәмзиловна, Илгиз. Киләсе очрашуларга кадәр дибез. Һәм Бик зур рәхмәт чакырганыгызга. Рәхмәт, Болгар ясым. радиосына бик яратып киләбез. Соң булса да шундый рәхәт итеп утырабыз. Инде тамашачыларга һәр вакыттагыча бу вакытта тәмле йоклар инде. Хәерле кичләр барыгызга да бик зур рәхмәт яусын чакырганыгыз. рәхмәт. Саулашабыз. Һәр вакыттагыча тапшыруны мин Айгөл Хәйруллина алып бардым. Киләсе атна дүшәмбе кичендә Алла бирсә очрашырбыз. Тапшыру 12 яшьтән өлкәнрәкләр өчен.